İskender Ayazович, профессор дәрәҗәсенә күтәргәч яки күтәрелгәндә авырракмы? İkisi de жеңіл түгел интересен әйткәндә, ләкин минемчә аны күтәрелгәч авыррактыр. Чөнки аның бит ниндидер бер дәрәҗәгә җиткәч, аны саклау, яңадан үсү кыенрак. Ирешкәндә максат куелган, мәсәлән, һәм тырыша шул максатка омтылып эшлисең, киләчәк турында уйлыйсың. Менә инде ниндидер бер баскычка барып җиткәч, әлбәттә, шул баскычта утыру яки шул баскычта утыруыңны раслау җиңел түгел. Профессор Гиләшев ишеткәндәй бик шәп, әминде профессор Вильданов кайчан ишетермен микән? Аны ансы синнән генә тырышсаң, әллә нәрсәләр булыр ала бирсәң. Менә сез уйлап карагыз, мин 18-нче йөздән 20-нче йөзгә сикердем, икенче дөнья сугышына сикердем, һәм мин андый сикерүләрне тарихчы өчен бик файдалы дип саныйм. Бер темага гына ябышып ятсаң, катып каласың. Кешеләр төрле, ситуациялар төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә тарихта бөтен нәрсәне күрү, ул теге менә палитра дип әйтәләр бит инде монда, төрле төсләр булырга тиеш. Менә ул вакытта гына милләт өлгөр дип саныйм мин, үз тарихына аек карый алса. Тарихта бары тик теләгәнне генә күреп кенә түгел, Борын төбендә. Бик якында дигән аңлата. бик якын Ганцна була инде, яки борын төбендә дип әйтсәң, Унта der Nase. Ничек сезнең кебек акыллы булырга? Сәлем, калипне башлыйбыз. Бүген бездә кунакта без бик яраткан Искәндәр абый Гыйләҗев. Искәндәр Гыйләҗев, тарих фәннәре докторы, профессор. Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе институты директоры. Акыллы, яшь күңелле һәм төгәл кеше. Искәндәр Аяз улының китапларын укып караган кеше чын тарих белән фактлар ничек бар, шулай күрсәтелгәндә генә күзгә күз ишрашырга мөмкин икәнен аңлар. Сезнең кандидатлык һәм докторлык диссертациясының темалары, моны ялгышмас өчен укыйм. 18-нче йөзнең икенче яртысында Урта Илдә татар крестьяннары. Дөресме? Монысы кандидатлык. Икенче бөтен дөнья сугышы елларында төрки мөселман хәрби әсирләре һәм эмигрантлары арасында коллаборационизм хәрәкәте. Менә Белмим, менә без аны ачып укыйбызмы, сезнең ул язган әйберләрне юкмы? Әмма сез менә шушы язган, эшләгән, күпме вакытыгызны үткәргән темалардан менә безгә сүзеп алып әйтегез әле нәрсәдә булса кызыклы фактлар, эшәр һәр берсеннән. Менә иң гаҗәпләндергәне мине йортларның зурлыгы. Йортлар анда менә шул вакытта кутышкыч кичкенә. Идән күбрәк жир үзе. Тақта юк. Менә сүз аны күз алдына китереп карарга, әйме. Без хәзер күнеккәнчә түгел, бөтенләй башкача яшәгән халык. Чөнки зур йорт булса, аны бит кыш көне җылтырга кирәк. Ул практик хәлдә Кичкенә ничә метрга, ничә метр? 3-4 метр инде, 3-4 булган йортлар. Бик кичкенә булган йортлар. Менә шушы Аннан да кичерәк тора. Менә шул шамайн, менә бу майдан шикелле. Аннан соң нәрсә минем өчен бик кызык булды. Татарның 18-нче йөздә шушы авыр шартларда, дөресен әйткәндә, менә дәүләтчелек югалган бит инде 16-нчы йөз уртасында. 18-нче йөз уртасына, димәк, 200 елдан соң татар халкы үзендә ниндидер ичке көч сизеп, барыбер менә шушы яңа шартларда, шушы яңа шартларга ияләшеп, үз юлын эзли башлый. Менә минем өчен иң әһәмиятле шул булды. Ул сәүдә өлкәсен алсак, татарлар 18-нче йөздә шул хәтле актив рәвештә көнчыгыш сәүдәсен алып баралар, мәсәлән. Әйме. Шуннан соң икенче нәрсә, татарда ниһаять дөньяви сәнгать, дөньяви әдәбият барлыкка килә. Бу да яңа күренеш. Уйлап карасаң, чөнки кризис, шу төшенкелек чоры узып китә, һәм татарда үзендә ниндидер теге иҗади көч уянып китә 18-нче йөздә яңадан.
Яңа кешеләр барлыкка килә, яңа юнәлешләр. Менә 18-нче йөздә инде без, мәсәлән, Сәгыйд Хәлфинне беләбез. Без беләбез Батыршаны, без беләбез Бахтияр Канкаевны. Төрле юнәлешләрдә без беләбез сәүдәгәрләрне. Менә Каргалы бистәсен генә безнекеләр башлап җибәргәннәр, Казан яныннан күчеп киткән Оренбург ягына. Каргалы бистәсен. Һәм алар асылда бөтен Россиянең Үзәк Азия белән, Урта Азия белән сәүдәсен алып барганнар. Теге потенциал дигән нәрсә булган татарда. Теге иҗади ниндидер бер көч уянып киткән. Менә ул вакыт минем өчен шуңа күрә кызык булды. Менә Пугачев документларын мин заманда өйрәнгән идем. Менә шул нәрсәләр белән миңа шур бик кызык. Һәм менә Әби патша безгә татарга барыбер бөтен рус хөкемдарларыннан да Екатерина II хәйр хаклырак булган, ул тегенерәк булган, җылырак караган дип әйтергә була инде. Һәр хәлдә киңрәк караган бөтен Россия халыкларына. Һәм әлбәттә менә шушы формалашу, шушы үсеш безнең өчен бик әһәмиятле булып киткән. Һәм шуңа күрә дә без 19-нчы йөзнең башында җәдитчелекне күрә башлыйбыз, җәдитчелекнең тамырларын күрә башлыйбыз. Шуңа күрә 19-да безнең инде капитал барлыкка килә, безнең көч туплана башлый, интеллектуаль көч туплана башлый, финанс көч туплана башлый, икътисади көч туплана башлый. Ул бит менә карап карагыз, татарда акча туплана башлагач, безнең рухи мәдәният та үсеп китә. Рухи тормышыбыз да үсеп китә, яңарып китә. Ул бит җәдитчелек буш урында барлыкка килмәгән. Ул барлыкка килгән менә шушы татарда менә шу иҗади башлангыч үсү белән. Акчасыз барыбер бернәрсә эшләп булмый. Менә ул бөтенесе бергә бәйләнгән. Ул менә татар акча эшли, һәм шул вакыттан рухи тормышы яңарып китә. Менә 18-дә, 19-да ул нык ачылып күренеп китә. Менә 20-нче йөз башы инде ул безнең теге Ренессанс вакыты. Ул инде гаҗәеп шундый бер шур нинди безнең бай меценатлар булган, Хөсәйновлар, башкалар һәм алар татар мәдәниятын үсешенә шул хәтле зур игътибар биреп, аны күтәреп җибәргәннәр. Ул бит очраклы күренеш түгел. 20-нче йөз башында нинди шәхесләр барлыкка килгән, нинди юнәлеш, театр барлыкка килә, газета, журналлар басыла башлый, дистәләгән газета, журналлар бит бөтенесе кызык кешегә, халыкка. Һәм менә бу байлар шуңа акча бирә башлый. Менә шуңа күрә монда бу бөтенесе бәйләнгән һәм 18-нче йөзгә барып тоташа дип саныйм. Икенче диссертация. Хәзер икенче докторлык диссертациясендә нәрсә? Менә сез уйлап карагыз, мин 18-нче йөздән 20-нче йөзгә сикердем, икенче дөнья сугышына сикердем. Һәм мин андый сикерүләрне тарихчы өчен бик файдалы дип саныйм. Бер темага гына ябышып ятсаң, катып каласың. Караш төрле булырга кирәк, һәм төрле юнәлешләргә карап эш итәргә кирәк дип саныйм. Мин бигрәк тә тарихчы кеше өчен ул бик файдалы. Төрле чыганаклар, төрле чорлар, төрле бөтенләй ситуациялар, бөтенләй берсе белән чагыштыргысыз ситуациялар. Һәм менә шушы темага килдем мин. Икенче дөнья сугышы, әсирләр һәм Германия белән хезмәттәшлек итү кайбер совет гражданнарының. Аның тарихы бик зур инде, мин аны озак итеп сөйли алам. Нәрсәсенә аерып алып, менә монда утыручылар үзләре кызыксынып аударда ачып укырлык булсын. Әйтеп кенә китегез. Әйтеп кенә китәм, чөнки монда әллә кая кирип китмичә. Менә мин нәрсәгә игътибар итәм? Сугыш шул хәтле күп кырлы зур фаҗига. Сугышта бөтен нәрсә бар. Каһарманлык бар. Без каһарманлык турында бик яратып сөйлибез. Һәм шул вакытта хыянат бар. Шул вакытта сугышның ямсыз яклары да бар. Аларны без белергә тиешме, юкмы дигән сорау куйдым мин үзем өчен. Әгәр дә без бары тик каһарманлык белән генә шикләнсәк, һәм сугышта бары тик шундый каһарман кешеләрне генә күрсәк, дөрес булыр микән? Һәм үткәннәрне, тарихны бәяләү дөрес килеп чыгармы? Мин һәр вакыт шулай фикер йөртәм. Тарихны төрле яктан белергә кирәк. Аның төрле яклары булган һәм булачак. Кешеләр төрле, ситуациялар төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә тарихта бөтен нәрсәне күрү, ул теге менә палитра дип әйтәләр бит инде, монда төрле төсләр булырга тиеш. Менә ул вакытта гына милләт өлгөр дип саныйм мин. Үз тарихына аек карый алса. Тарихта бары тик теләгәнне генә күреп кенә түгел,
Әмінә мен сіз менә игътибар итегез. Без күп очракларда тарихта үзебез хәзерге көндә теләгәнне генә күрәбез. Ә тарихта ямсыз якларда бар. Караңгы якларда бар. Менә без кашан аны объектив аяк акыл белән бәйли башлыйбыз, ул вакытта без бөек милләт булабыз. Икенче дөнья сугышында вакытындагы менә әсирлек фаҗигасы. Әсирләрне белергә кирәкме? Алар бит шулай кешеләр. Алар шушы сугышның корбаннары. Немецлар қолында сугыш вакытында 6 миллион совет әсире булган. Күп күз алдына килеп бар. 6 миллион. 6 миллион. Ул бит һәр кешенең үз язмышы. Алар бит һәр берсе кеше. Без аларны ничектер читтә калдырабыз. Бу феноменны. Һәм Германия белән сугыш вакытында 1 миллион совет гражданы хезмәттәшлек иткән. Монда мин татарларны әйтмим, монда руслар, бөтен Германия белән 1 миллионга якын совет гражданы хезмәттәшлек иткән. Каян килеп чыккан? Без аны аңларга тиешме, юкмы? Аңларга тиеш. Без аны бит теге юк булмаган дип әйтеп утыра алмыйбыз. Бит ул булган. Менә без аны аңлаган чиракта гына без үзебезнең тарихыбызга бәя бирә алабыз. Шул исәптән татарлар да булган. Идел Урал легионы дигән нәрсә булган. Башка легионнар булган, көнчыгыш легионнар. Мен аларны теге аклау, гаепләү, ниндидер теге күтәрү ягында түгел. Монда сез мине дөрес аңлагыз, монда эш булырга тиеш. Булган нәрсәне аңларга кирәк. Булган нәрсәне аңлатырга кирәк. Менә шунысы әһәмият. Ол гелендер яңа әйбергә гел әзер булып торайм. Мен акыр кыз менә моны алдым әле. Менә моны хәзер менә моны утыртып карыйбыз әле. Ниндидер менә шундый сорт утырттым. Менә монда абрикос утыра, менә монда персик шарта утырттым, монда дигәне утыртып гел шулай инде. Мен гел әйтәм, аны әтием безгә дөнья күрсәтте, шул балачактан ук. Мин аңа бик рәхмәтле шуның өчен. Аның турында уйламассың, мен классик рокны тыңлый ул бөтенләй шундый. Әллә инде аның элекке замандагы тыңларында тыңлый. Хәзер әле генә якынга чыккан группалар. Кара, менә яңа группа таптым әле. Тыңлап кара әле. Яшәмәшә, бит эшләреңне калдыр әле, кил әле. Менә мин сиңа яңа музыка тыңлатам ди. Мен әйтәм, ярар, сак киттем, балаларны калдырам, киттем, әтием белән музыка тыңлыйбыз. Бәлкем кешегә карашым белән, менә башка кешеләргә карашым белән, шул киң күңеллеге белән миндә дә бар дип ышанам. Менә кеше малайым бигрәк тә аңа охшаган. Менә хәзер менә ул күрсәтте үзенең 6 айдагы фотографиясын, әйме. Менә катнаш чагыштырам икесен дә, мин төшеннән бик охшаш бит. Әтием дә килә карап, ул бит бәләкәй минди. Без аның белән балык тотырга бара идек. Дәгәйдеме соң балык? Әйе, бер тапкыр. Кемнеме алма? Кем үстерде соң алманы? Бабай. Бабаймы? Тагын нәрсә үстерә бабай? Амут. Ничек сезнең кебек акыллы булырга? Мин үземне хәтле акыллы дип санамыйм, нормаль кеше дип саныйм. Акыллы кешеләр алар бар. Кайсы сезнең кебек нормаль кеше, Нормаль кеше булырга. Ничек аның рецептын Ну, бирәсең? сез беләсез, Искандер, әйтегез, ложная скромность белән Ничек утырмагыз. рецептын бирергә ки? Әйе. Беренчедән үз-үзеңне ихтирам итәргә кирәк. Башкаларны ихтирам итәргә кирәк. Бик әһәмиятле нәрсә, дусларым, безнең татарда ул бик сирәк кызганычка каршы очрый торган нәрсә. Башкаларны ишетә белергә кирәк. Ишетә белергә кирәк. Аңлый белергә кирәк. Аның позициясын. Син аның белән килешмәсәң дә, аны ихтирам итәргә кирәк. Күп укырга кирәк, күп кызыксынырга кирәк дип саныйм мин. Менә бары тик бөтен нәрсә телефонда, смартфонда дип кенә ышану, ул хәзерге көндә бик зур хата. Менә урысның бик матур сүзе бар, кругозор дигән. Кругозор формалашырга тиеш, ул әкренләп аны бер көндә, бер елда, 5 елда формалаштырып булмый. Аны менә балачактан әкренләп шулай формалаштырырга кирәк балада. Кызыксыну. Балачага кызыксына күбрәк. Сез кызыксынасыз. Безнең яшьтә инде кызыксыну кими ул, Ләкин менә кызыксынып яшәсәң, һәм битараф булмасаң, җаваплы булсаң, ул вакытта нормаль кеше булырга мөмкин. Шулай дип саныйм, Гөлчәчәк. Рәхмәт, Искандер. Әгәр дә бала мәктәпне бетергәч, һаман да кая керәсен белмәсә, сез нәрсә аңа киңәштерегез? Менә бу бик әһәмиятле сорау, чөнки бездә бит әле кызганычка каршы ата-ана да, мәктәптә балаларда бик ашыгып мөстәкыйльлек тәрбияләнә. Шуңа күрә күп чиракларда мәктәп тәмамлаган бала, сездә бәлки шулайдыр, мин белмим, бәлки алай түгелдер.
Күп бала институтын яки алдағы юлын сайлый әти әнисе кеңеші белән генә. Аның күңеле якынмы, юкмы, әймеш әтисе әнисе яхшырак белә. Менә син юрист буласың дип, бер көтү халыкны җибәрәләр юрфакка, яки син буласың экономист һәм акча эшлисең банкка барып, бәлки аның күңеле бөтенләй башкадыр. Әгәр дә ул белмәсә? Ул белмәсә, Ул көтеп монда димәк, монда мин нинди киңәш бирер идем? Миндә киңәш бирер идем, соң инде киңәш бирергә ул вакытта. Элегрәк уйларга кирәк. Элегрәк уйларга иде, баланың кертеп җибәрергә. Мин хәзер ул сорауга җавап бирергә тырышамын. Мин шунысына игътибар итәм. Германиядә мәсәлән андый мәсьәлә юк бөтенләй. Күз алдына китереп карагыз. Балалар беренчедән мәктәптә инде бүленү бара. Искәндер абый күп еллар Германиядә эшләп кайтты. Ул анда кичкенә чагында барып кайтканга Германия. Менә анда мәсәлән бөтен бала 4 класс укый төп мәктәптә. Башлангыч мәктәп дип атыйбыз инде, Мәсәлән, күз алдына китереп кар. Һәм аннан соң инде әкренләп бүленә башлыйлар алар. Анда бар реаль мәктәп, гомум мәктәп һәм гимназия бар. Мәсәлән, гимназиягә керсәң син менә шушы башлангыч мәктәптә белемеңне күрсәтеп, әзерлегеңне күрсәтеп гимназиягә кирип китәсең. Кемдер, мәсәлән, үзенең белемен раслый алмый, күрсәтә алмый һәм ул китә гомум мәктәпкә. Гомум мәктәптән соң мәсәлән университетка керү мөмкинлеге юк. Бары тик гимназия тамамлаган бала мәктәпкә университетка керә ала. Менә аларның шундый бүленеш бара, шундук бара башлана. Һәм инде гимназиядә балалар тәрбияләнә шулай. Алар һәрберсенең үзенең талантын ача башлый. Һәм инде бала үзе әкренләп чамалый башлый, кем буласың, нинди юлга кирип китәсең. Димәк, аларда нигездә ата-анага хәбәр генә ителә. Менә мин киттем, мәсәлән, тарихчы буларга. Икенче бала кайта, әнисенә әйтә, мин ветеринар булам дип. Әнисе кул чаба, бетте. Һәрбер кеше ул төгәл аңлашыла. Гуманитарий ул төгәл фәннәр өлкәсенә кирип китәрлек. Менә мин мәсәлән бер кашанда төгәл фәннәр белән артык кызыксынмадым. Һәм мин ачык күренәдер, баштан ук мин гуманитарий буласым. Тел өлкәсеме, әдәбият өлкәсеме, тарих өлкәсеме, ләкин гуманитарий идем мин. Акыра мин әти-әни мәсәлән шундый юнәлеш тәкъдим иттеләр яки киңәш бирделәр. Ансы да үземнең теләгем иде, туры килде. Киңәш, шуңа күрә монда киңәш мин теге бу сорау ачык булып калсын инде. Мин киңәш бирү шактый кыен бу чиракта. Искәндер абый, әйдәгез алман теленә тәрҗемә итеп алыгыз, татар фразеологизмнарын. Кызыл кар яугач ничек була? Алманнарда андый юк, мен турыдан тургына тәрҗемә итә. Юк, белмим мәгънәсен, бәлки менә ничек әйтергез кызыл кар. Ул хатлы инде, ул хатлы алман телендәге бөтен ничкәлекләрне белмәгән дә ситуация. Бу теге көтелмәгән хәл бит инде. Кызыл кар яугач ул бик бер кашында булмый дигән. Бер кашында булмый. Менә турыдан тура әйтә аламы? Wenn rote Schnee schneit, ләкин бу бит туры килми алар. Мин аны физикага әйтә алмыйм инде бу хәтле. Борын төбендә. Бик якында дигән аңлата. Бик якын ganz nah була инде. Яки борын төбендә дип әйтсәң, unter der Nase. Үзәккә үтәрлек. Ganz im Herzen, direkt im Herzen дип әйтер идем. Табан ялтырату. Табаны ялтыру. Ялтырату. Ну, кашып китү яны, шоп китү. Sehr schnell verschwunden. Энә төшәр урында юк. Kein Platz mehr. Менә әйттегез бит дәүләте булырга тиеш, тарихы булсын өчен, һәм киресенчә дип. Кайсы илләрнең тарихы күбрәк язылган? Чынлап та бәлки кайсыдыр тарихлар бөтенләй язылмыйча калгандыр, мин уйлап утырдым. Кызык бит. Юк, шуннан да. Кайсы вакытта ул язылган, ул бәлки дөрес тә түгел, бер карар. Юк, ул тарихны бер кашанда дөрес язмыйлар, ансы аксиом, һәм дөрес язмаячаклар да. Чөнки тарих һәр вакытта да ул конкрет ситуация белән бәйле, конкрет шәхес белән бәйле, конкрет ихтыяҗлар белән бәйле. Ничек өйрәнәсез ул дөрес язылмаган чыганаклар? Ничек өйрәнергә? Монда ничек дип әйтергә кирәк? Шундый бер закон бар тарихта, әйме? Тарихчы бер кашанда бөтен тулы хакыйкатьне аңламаячак. Ләкин ул аңа омтылырга тиеш. Менә шул чыганакларга таянып, ул үзенең җаваплылыгын сизергә тиеш, һәм шул чыганакларга таянып, мөмкин кадәрле объектив булган хәлне яктыртырга тиеш. Калганы инде аның вөҗданыннан, намусыннан тора, йөрәгеннән тора, карашларыннан тора һәм башкалардан.
һәм тышкы ситуациядан тора. Менә шулай итеп, кайсы халыкның тарихы күп язылган, ул бит инде кайбер халыкларның бәхетенә дип әйтик инде, аларның язма чыганаклары мең еллардан бирле килә безгә һәм сакланып килә. Кайберләренеке юк диярлек. Мәсәлән, кемнәрнең булган язу культурасы, кемнәрдер булмаган. Шуңа күрә монда кыен әйтергә, кайсы халыкның тарихы яхшырак язылган, кайсы халыкның тарихы начаррак язылган дип. Мәсәлән, менә язу системасына гына карыйга, менә бар мәсәлән әрмән язуы. Ул әрмән язуына инде 15-16 гасыр. 15-16 гасыр күз алдына китеп бар, аларның система язу алфавитлары, алифбалар. Һәм алар бәхетле халык, алар шушының белән бәхетле. 6-5 йөзләрдә мәсәлән, аларның алифбалары барлыкка килгән, һәм алар шул хәрефләр белән бүген дә язалар. Бер кашан да үзгәрмәгән, бер кашан да андый үзгәреш фаҗигасы булмаган. Без менә шул урыннар белән язган булдык. Безнең тарихта нинди генә системалар булмаган. Әгәр дә безнең үзгәрмәгән булса, без урыннар белән язган булдык бит хәзерге вакытта. Руник язуны язган булдык. Кемнәрдән аны кире кайтарырга йөриләр? Менә әрмәннәрдә мәсәлән, аларда бар шундый Матенадаран дигән китапханәләр, һәм алар менә шушы традициягә таянып, бөтен үзләренең мәдәниятына, язу системасына, тарихына караган барлык китапларны кул язмалар шунда җыялар. Менә бәхетле халык. Бездә язу системасы үзгәреп беткән, дәүләтләр беткән, бөтен нәрсә үзгәреп беткән. Тегендә бетергәннәр яндырганнар, монда үзгәртеп яндырганнар, монда чыгарып ташлаганнар. Һәм без хәзер утырабыз теге ниндидер калдык пустык белән генә эшли дип уйлап карасаң. Ләкин бит безнең дә шундый кызык бай тарихыбыз булган. Шундый язу системалары булган. Бездә руник язма, гарәп язуы, аннан соң латин язуы, аннан кириллица. Сез уйлап карагыз, менә мәдәният белән бәйле язу системасы, ул бит һәр вакытта да аны югалту, ул үзенә күрә бер фаҗига. Мәдәни фаҗига, коточкыч фаҗига, катастрофа. Менә без югалттык үзебезнең гарәп язуыбызны. Хәзер кем белә ул гарәп язуын? Муллалар укый гарәп ниләрен, текстларын. Галимнәр берничә дистә галим укый безнең борынгы журнал газеталарны, кул язмаларны. Алар бар, аларны укучы юк. Без үзебезнең тарихи мирасыбыздан аерылган. Менә ул трагедия. Нәрсәгә өйрәнергә телисез? Нәрсә өйрәнергә телисез булай? Нәрсә өйрәнергә телисез инде? Менә минем күптәнге хыял ул әкренәп үзенчә урнаша инде ул. Мөмкин кадәрле телләр өйрәнү. Мөмкин кадәрле телләр өйрәнү. Тагын инде тел өйрәнеп салайсың. Япончамы? Менә Германиядә мәсәлән, мин һаман шул Германия мисалын китерәм инде. Университет профессоры дәрес алып бара һәм студентларга укырга әдәбият тәкъдим итә. Улардан сорап тормый, сез инглиз телен беләсезме, сез француз телен беләсезме? Уларга әйтә, менә инглиз телендә шундый китап, француз телендә шундый китап, итальян телендә шундый китап. Сорап тормый ул. Алар белергә тиеш, һәм бу табигый күренеш булырга тиеш. Менә мин дә шундыйрак бер хәлдә буласым килә. Телләрне, бер 10 тел белсәм, мин үземне бик бәхетле кеше дип санар идем. Телләрне белү бик файдалы нәрсә. Сез тагын нәрсә өйрәнәсез? Кайсы тел өйрәнәсез? Мин инде шул татарча, русчадан артык ерак китмәгән инде. Юк, алман телен беләм, яхшы беләм, әйеме. Так, инглизчә укыйм, бераз шамалап сөйлим. Иң кызыгы, мин инглизчә сөйләгәндә минем теге акцентны бик мактыйлар. Чөнки мин заманда бик күп музыка тыңлаган, җырлар тыңлаган, кулак күләгән. Мин төрк телендә бераз укыйм, бераз шамалыйм инде. Шул җиткәндер инде хәзерге көндә, хәзерге кешегә. Кеше кулыннан бар да килә. Матурлык тудыра ала кеше. Дөньясын төрләндерә ала. Бакча үстереп мәсәлән. Искәндәр Гыйләҗевнең бакчасына керсәң, чыгасы килми. Манчжур чикләвегеннән алып, Шәфталуга кадәр бар. Шулай ук бакча үстергән бабасы Мирсәет картның дәвамчысы ул гүя. Менә монда мин киләм, мин көне буена бер кешене дә күрмим. Һәм ул миңа кирәк шулай. Чөнки мин көне буе кешеләр белән аралашу ул бит инде барбер ардыра. Барбер кешегә ниндер релакс кирәк, ниндер теге арыну кирәк ул нәрсәләрдән. Шуңа күрә менә монда килгәч мин рәхәтләнәм. Менә атна саен монда шимбә-якшәмбе килергә тырышам, мунча ягабыз. Урманга чыгабыз, җирдә эшлибез.
ул менә эшләгән вакытта рәхәт. Менә хәзер теләсә нәрсә белән шөгыльләнергә сезгә мөмкинлек тудырыла дисәләр, бернинди шикләр юк дисәләр, нинди эшкә тотыныр идегез? Нинди эшкә тотыныр идем? Пешекче бүтән шартлар Пешекче булыр идем. Пешекче ашсу устасы диген. Ашсу устасы. Кызык. Ни шартлар кирәк сезгә ашсу устасы булыр өчен? Үзең әйттең бит, бүтән шартлар Бүтән, тудыра. ягъни сезгә, бүтән эшне ташлап калган. Бүтән эшне ташлап, тик утырырым, әйбер ашарга пешереп утырырым. Сез пешерәсезме алайса болай? Булгалы инде сирәк. Сораулар бик күп калды бугай, Искәндәр абый. Шулаймы? Әмма тапшыру ахырына якынлашты. Не может быть. Әйе, сезгә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Рәхмәт, яра. Сезгә рәхмәт. Әкалет тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз. Һәр бер көн кеше өчен ниндидер бәләкәй генә тарих. Менә бүгенге көннән, бүгенге тапшырудан сез нинди хәтерләр аласыз? Иң Истәлекләр. әһәмиятлесе шунда, беренчедән менә бу тапшыруның форматы минем өчен кызык һәм хәтердә калачак. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Икенчедән, әлбәттә, минем өчен кызык менә ниндидер яңа яшьләрне күрү. Чөнки хәзер бит күрәсең, кызганычка каршы яшьләрнең күпчелеге тел белән дә кызыксынмый, тарих белән дә кызыксынмый, бетарафлык күренә. Һәм менә сездә ничектер әле күзләрегез яна, һәм кызыксыну бар. Һәм әлбәттә бу безнең милләтебезнең, халкыбызның киләчәге турында позитиврак, оптимизм белән уйларга нигез бирә дигән сүз. Һәм менә шул истә калыр дип, мондый өметле татар балалары, татар яшьләре барлыгы мине бераз тынычландыра да, юата да, һәм киләчәккә әйткәнемчә оптимизм белән карарга нигез бирә. Бик зур рәхмәт, Искәндәр абый. Бүген бик шундый продуктив тапшыру булган, чөнки яңа белемнәр алдым. Сезнең белән калеп тапшыру иде. Тәмамлыйбыз. Хушыгыз. Сау булыгыз.